Мен бик тырыш идем. Менә кечкенә генә роль бирсәләр дә мен аны зур иттереп уйный идем. Сентябрь айыды бу. Миңа килеп әйттеләр мәктәпкә, әниең үлер алдыннан сине менә чакырдылар. Мин чаба-чаба кайттым, әни мине генә көткән. Мин әнигә карап торам, шулай әни миңа карап тора, каласың дигән кебек. Шулай әни миңа карый күзенең янында. Ulan, min kitabı Kaya, dek, yırakka kitam ula. Bütünley kaytmazka. gitme baboy. Ойламаган жерден Айсылны югалттым. Әлеге күнгә кадәр мин әле ышана алмыйм. Ничек әйтәм, мин Айсылусыз яшимез. Мин хәзер ялгызым, дуаларымны укып, гарәпчә укырга өйрәндем. Менә шулар белән әз генә үземне басынкы эшлим инде, менә ничектер юатам.